8 Mart көнне үзенең олы 75 яшьлек юбилейлы туган көнен Иске Кулатка районы Яңа Земница авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Абитова Рәхимә Модарис кызы каршылый. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан кытлап, аңа якыннары бәйрәм иртәсе хәзерләгәннәр. Беренчеләрдән булып кызы Зәкия, кияви Камил, уллары Алмаз, кодасы Мәүлид, Яңа Земницадан улысы Ринат гаиләсе белән, Мәскәүдән улы Рушан гаиләсе белән һәм улы Азат кытлап, йөрәк түрләреннән ургылып чыккан ихлас теләкләрен җиткерәләр. Әни, барыбыз өчен дә ул иң яраткан кеше. Бар дөньяда да бары бер генә булган олуг зат. Ул безгә гомер бирде һәм без бәхетле булсын өчен бар гамәлен кылды. Әни, һәр баланың беренче кыюсыз адымнарын ясаган чакта яратып әйткән беренче сүзе. Әни, авырсынып, ләкин бик яратып һәм тырышып, иҗекләп укыр өчен җыйган беренче сыйныф укучысының сүзе дә ул. Кемне соң беренче итеп күрә һәм ишетә бу дөньяга килгән сабый? Әлбәттә, әнине. Әнинең тавышы назлап бишек җырларын көйли. Әнидән нәрсә ул яхшы, нәрсә ул кыйты, явызлык һәм дөрестлек төшенчәләрен беләбез. Әни кеше һәр чак баласы янында. Авыр мизгелләрендә дә, кәеф төшенкелегендә дә, шатлыгында да ул гел янәшә. Әни иңенә башын куеп, җылылыгын татырга гына ни җитәсең. Әни ул төннәрен йокламаган фәрештә. Хәтердә безнең. Беренче сыйныфка зур бантлар бәйләп кулымнан тотып, минем куркуларымны таратып, мәктәпкә иткән мизгелләрендә. Әни, минем янәшәмдә гел булдың син. Дуслар белән мөнәсәбәтләр булдырырга, кирәк чакта киңәшләр бирергә дә син янымда идең. Әни бүген дә бар хаталарымны гафу итеп, дөрес юл күрсәтергә ашыга. Син күрмәгәндә генә күз яшен сөртеп алып, йөзеңә карап елмая. Әни, безнең иң гүзәлләрдән дә гүзәле, кадерледән дә кадерлесе. Кытлыйбыз, әни, туган көнең белән. Чын йөрәктән рәхмәт җиткереп. Килсә әгәр хәлләремнән минем бар галәмне бирер идем сиңа китереп. Нинди сүзләр табык кытлар өчен, ничек сиңа сөям диек. Я бер Аллам, озын-озак еллар иркәләп, әни дип дәшиек. Алтындай син безнең әнкәебез, кытлы булсын матур бәйрәмең. Җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Кадерле кодагыебыз, кытлы булсын гүзәл бәйрәмнәрең. Алда да бары саулыкка төренеп, якыннарың янәшәсендә бәхеткә күмелеп яша. Кытлы булсын кодагый, матур туган көннәрең. Бу җиһанга аваз салып шатланышкан мәлләрең. Исән-имин, гел бәхеттә аралашып яшиек. Кадерле кодагый диеп, озак еллар дәшиек. Кадерле Рәхимә апа, якыннарыгыз йыллаган матур теләкләрне шундый ук күркәм җыр дәвам итә. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз кытлы булсын. Иң матур җырларны сайлап алып килдем. Эштәүган шушы кулларыңны җылысымда тыйдым кешемдә. Кулларыңа килеп сәҗдә кылам. Рәхмәт әнкәй барысы işimde. Yübinelin gey kullarından yaşırmeşi zilkar kullarına. Senin kullar jiteklerimi meşakkatli durmuş yoluna. Yübinelin gey yaşırmeşi zilkar kullarına. Senin kullar jiteklerimi meşakkatli durmuş yoluna. Turmuş dilbegəsin yalğız qalıb, acıtqandır indi qullarına
yol verirge diye Üzüm şitti erkey kulları Gülüneler erkey kullarına Yaşırmeşi zilgar uğruna Senin kullar jidekleri bile Meşakkatli kalkos yollarına Üminelim kullarına Yaşırmeşin zilgar bir yüzüne Senin kullar jidekleri bile Meşakkatli şıgındır yoluna Bu yıllar 4 yıllık yazgan idim 30 yıl Dayar kıdası savaşı bulup şeker Kölye Hanım'a Onu benim eriyim Tula Benim eriyimden size koynar seni Bugün ol eriyim Zalda otura Yani basar Rahmet sine basar Bu alkışlar sine Tıpkı bilmez ana kullarına Yansınıydı kayıken bu yarga Altını karı belen ol gelgen Senin isemeğimin o yarga Kuşamı gelen bilerge geledi Kuşamı gelen Yaşırmeşi zilgar uğruna Senin kullar jidekleri bile Meşakkatli durmuş yollarla Üminelim kullarına Yaşırmeşi zilgar uğruna Senin kullar jidekleri bile Meşakkatli durmuş yoluna Meşakkatli durmuş yoluna Üminelim kullarına Abitova Rahime müderris kızın 75 yaşlık matır юбилейи bilen şın көңелдән anığı Римма, кияве Фәнис, оныкчалары Данис һәм Амина, кодалары Дания Ракиповна, Рафик Абдуллович кытлап, шулай ук изге теләкләрен җиткерергә тырышалар. Дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтеп, гомер күзләренә килеп җитсә дә әбекәебезгә күз тимәсен әле. Һаман да без дип борчылып, һәрберебез турында кайгыртып яши. Ярый әле син бар әбекәй, тормышыбызның нуры, кояшы син. Үз аякларыңда йөреп, сәламәт булып, тагын әле еллар арты елларны уздырсаң иде. Сөеклебез безнең. Менә инде син бик күпләрнең бары хыялы гына булган олы 75 яшьлек юбилейеңа ирештең. Без сиңа ихластан исәнлек саулыкка тиренгән, иманлы, гыйбадәтле гомер телибез. Алга таба әле бик күп юбилейлар каршы алырга язсын сиңа. Фәрештәләр үзләре канат асларында сине саклап, озын гомер теләп яшәтсеннәр иде. Әбекәемә кайчан гына кунакка килсәң дә, табыны кырган, тәмле ризыклары пешкән һәр чак. Гомере буе кешеләр өчен яши ул. Бер сүз белән әйткәндә, ул кеше өчен яшәргә туган шәхестә. Без газизыбыз алдында башыбызны иеп рәхмәт әйтәбез барысы өчен дә. Кай арада, ничек өлгерә торгансыңдыр син? Хәзер генә бар якка да тырыш һәм өлгер булуыңны аңлыйбыз. Яраткан безнең әбекәй 75-ен каршылый. Бәйрәм табыны артына килдек аның аркылы. Гомер узган матур итеп, җиттең аның көзенә. Җыерчыклар кунган инде синең матур йөзеңә. Йомшак куллары әкренләп сөякләнә башлаган. Димәк, картлыкның яшь чагы синдә яши башлаган. Якыныбыз, юбилейда телибез бәхет кенә. 75-кә җиткән шәхескә китерик тәхет кенә. Мәңге яшә, уйламыйча картайдым тәмам диеп. Әйдә, шатлыктан бие бал матур күлмәген киеп. Ә без сиңа бүләк итеп җыр матурны сайладык. Кәефләрне шулай итеп күтәрергә уйладык.
Hürmetli Рәхимә Мударисовна, biz de барлык милләттәшләр белән бергә сезне ихластан олы юбилейгыз белән котлыйбыз һәм тапшыруыбызның дәвамы буларак сезгә дип матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Балам дия безне кадерләп үстерәсең. Әй матур син әбекәем, күзләр тия күрмәсен. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Безнең нуры бит син, рәхмәт яусын үзеңә. Бәхетле без әбекәем, син булган өчен генә. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Ходай, озын булсын гомерең. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең.